Бары бер генә көн күрешми торсак та, югалтып хатлар язуыгыз шатландыра. Димәк, тапшыруны карыйсыз икән, дуслар. Алай булгач, хәерле иртәләр һәммәгезгә дә. Бүген 13 март шәршәмбе көн. Студиядә мин Галия Гиматдинова һәм миннән сиңа сәлам тапшыруы үз эшен башлый. Беренче кайнар котлау сәламе безнең өлкәбез баш каласы Ульяновск шәһәренә оча. Бүген үзенең матур туган көнен Иске Кулатка районының Бахтиевка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Ульяновск шәһәрендә гомер итүче Румия Хидиятулловна Абдульмянова каршы ала. Шул уңайдан аны тормыш иптәше Рафих, уллары Руслан, килене Гүзәл, улы Радик, апалары Тәүхидә, тормыш иптәше Абдулхак, кызлары Галия, кияүләре Радик, уллары Газинур, апасы Тәнзилә Таировна, кызлары Люция, тормыш иптәше Дамир, балалары Илназ һәм Амира, Гөлия, тормыш иптәше Альберт, кызлары Камалия, Нагат кинодан Рәис, тормыш иптәше Рәкибә, уллары Раил, тормыш иптәше Наилә, балалары Расул һәм уллары Асхат, Новоспас бистәсеннән Рәфиқа, кызлары Рузалия, тормыш иптәше Саша, Юлия, кияүе Иршат, балалары Самира һәм Аиша, Динар, тормыш иптәше Илмира, балалары Амир, аны ихластан безнең тапшыру аркылы котларга булдылар. Инде бик күп еллар элек безнең энебез, абыебыз үзенә яр итеп сөекле хатынын Румия безне сайлады. Зур булган гаиләбезгә ул бик тиз үз итеп ияләшеп кереп китте. Без аны гомердә дә килен кебек түгел, ә үз сеңелебез шикелле күрдек. Бар серләребез аның белән уртак булды. Кайгыларны да, шатлыкларны да бүгенге көнгә кадәр уртаклашып яшибез. Әниебез дә урыны оҗмакта булсын, киленен нык яратып яшәде. Ул аны үз кызы сыман күрә иде. Румия да үз чиратыннан аны хөрмәтләде. Гомер азагына кадәр үстереп биргән тормыш иптәше өчен, матур тәрбияләнгән улы өчен әниебезгә гел рәхмәтләр әйтә иде. Алар бүген дә Рафик белән бик матур гомер итәләр. Без аларның гаиләсенә сыкланып яшибез. Мөмкинлек булган сайын алар безгә, без аларга кунакка барып торабыз. Бу әле озак шулай булсын иде. Румиябыз өлкә үзәк шәһәр хастаханәсендә табиб булып эшли. Ак халатлы фәрештә белән тиңлибез без аны. Чөнки иртә таң белән торып, ул кешеләрнең сәламәтлеген сакларга керешә. Һәр дәваланучы пациенты турында ул үзенең туганы хакында кайгырткан шикелле уйланып, алар өчен кайгыртып яши. Олы йөрәкле кеше генә болай булдыра ала торгандыр. Румиябыз, менә синең матур туган көнең җитте. Шул уңайдан безгә иң җылы теләкләрне җиткерергә рөхсәт ит. Кадерлебез туган көнен каршы ала март айы. Безгә аны котларга бит чыкты менә бер җае. Ни телиек, барысы бар, җан тынычлыгы булсын. Бүгенге матур бәйрәмдә шатлык белән өй тулсын. Саулыкны без зур капшыкка бирер идек тутырып. Бүген бергә шәйләр эчеп торыр идек утырып. Абыебызны бәхетле итә алдың тормышта. Кирәк чакта назлы булдың, вакытында корышта. Мең рәхмәтләр яусын сиңа, бар кылган эшең өчен. 100 яшеңә җитәргә дә бирсен Ходаем көчең. Рафик белән тиез генә гомерләрне итегез. Икәү бергә шатландырып, алтын туйга җитегез. Туган көн ул, бәйрәмнәрнең шатлыклы, күңеллесе, киләчәгең якты булсын, тынычлы бүгенгесе. Хөрмәтле Румия Хидиятулловна, без бар теләкләргә кушылып, сезгә дип якыннарыгыз соралуы буенча матур җыр яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз, бәйрәмегез котлы булсын. Яшәп булмый ялыгыз гына, кирәк безгә якынна. Күңелләрнең түреләреннән үтмәсенләр салкыннар. Туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түреләреннән чыга бит ул шул теләк. Туган
тірлік бар шатлығы қайғысы Тілмәсіні бәгірі бізіні юғалтулар ашысы Туғанын туған үшін керек біз бір-бітіні болыйғы демек Күңілләрінің түрлерінен шыға бит ол шулы тілек Туғанын туған үшін керек біз бір-бітіні болыйғы демек Күңілләрінің түрлерінен шыға бит ол шулы тілек Бірге бізді бит күшлі Иңне-иңге куйғанда Матур ойлары білән яшәп Күңіл жырлап тұрғанында Туғанын туған үшін керек Біз бір-бітіні болыйғы демек Күңілләрінің түрлерінен шыға бит ол шулы тілек Туғанын туған үшін керек Біз бір-бітіні болыйғы демек Күңілләрінің түрлерінен шыға бит ол шулы тілек Туғанын туған үшін керек Біз бір-бітіні болыйғы демек Күңілләрінің түрлерінен шыға бит ол шулы тілек Күңілләрінің түрлерінен шыға бит ол шулы тілек Шыға бит ол шул тілек Алдагы кутлау хатын без Иске Кулат кабистәсеннән алдык. Бүген үзенең матур гомер бәйрәмен 55 яшьлек юбилеен Салихова Фирүзә Дамировна каршы ала. Аны бу матур бәйрәме белән әнисе Венера Саитовна, килене Алсу, улы Фәнис белән котлыйлар. Бу теләкләргә шулай ук Ахмеровлар гаиләсе дә бик теләп кушылалар. Кадерле балам, апабыз, гомерләрнең уртасы дигән матур сызыгына килеп җиттең. Бу исә хатын-кыз өчен бары тик дөньяны аңлап, аның һәр көнен кадерләп яши башлый торган мәл генә. Әле картаерга ерак, инде яшьлек җүләрлеге артта калып, син акыл туплап, асыл зат булып җитештең. Ниләр теләйек икән соң без бу бәйрәмдә? Әлбәттә, иң кыйммәтле зат саулык телибез. Кәефләрең юк барга төшмичә, тормышыңнан ям, тәм табып, безне сөендереп, узын-узак яшә әле. Картаяң дип хафаланма, узды вакыт шөт кенә. И гүзәл җан, синең өчен 55 яшь шөп кенә. Бит алмаңны ни кызарткан? Яңгыр микән, кар микән? Сине күреп сыкланмаган берәр ир-ат бар микән? Дулкынланмый ачып булмый гөл бакчаңның капкасын. Шәшәккә кырау төшүдән Ходай үзе сакласын. Бәйрәмендә караңгыдан бушандыратыр безне, дөньяның матурлыгына ышандырыптыр безне.
Кадерле Фируза Дамировна, әнигез Венера Саидовна, киленегез Алсу улы Фәнис белән һәм шулай ук Ахмеровлар гаиләсенең әле яңа гына яңгыраган котлау сүзләренә без дә кушылабыз. Сезгә дигән матур җырны тапшыруыбызда яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз, кайгы җилләре капкагызны гомердә дә какмасын. Бәхетегез арткан саен арта барсын. Шушы көн көтеп ала бит һәр кем. Туган көн, ул туган көн гомернең бер мизгеле, әллә нидән шатландыра, сөендерә күңелне. Туган көн, ул туган көн гомернең бер мизгеле, әллә нидән шатландыра, сөендерә күңелне. Куандырмыйсың кемне. Туган көн, ул туган көн гомернең бер мизгеле, әллә нидән шатландыра, сөендерә күңелне. Туган көн, ул туган көн гомернең бер мизгеле, әллә нидән шатландыра, сөендерә күңелне. Якыннар белән гөрләшеп яшик шулай гомергә. Туган көн, ул туган көн гомернең бер мизгеле, әллә нидән шатландыра, сөендерә күңелне. Туган көн, ул туган көн гомернең бер мизгеле, әллә нидән шатландыра, сөендерә күңелне. Туган көн, ул туган көн гомернең бер мизгеле, әллә нидән шатландыра, сөендерә күңелне. Туган көн, ул туган көн гомернең бер мизгеле, әллә нидән шатландыра, сөендерә күңелне. Әллә нидән шатландыра, сөендерә күңелне. Салихова Фируза Дамировнага юлланган чираттагы котлау хатын укып китәбез. Аны бу матур юбилее белән тормыш иптәше Рөстәм Расимович, уллары Марат, кызлары Дания, Рамазановлар гаиләсе, Фәрит Рахимҗанович, Асия Расимовна, уллары Газиз, киленнәре Наҗия, оныклары Илнур һәм Ралина, Сафаровлар гаиләсе, Айрат, Алсу, балалары Алмаз һәм Артур, Келмешевлар гаиләсе, Наил, Әлфия, балалары Аяз, Усиевлар гаиләсе, Наил Валиәхметович, Галия Расимовна, уллары Илдар, киленнәре Галия, балалары Ильяс һәм Кәрим, Сырашевлар гаиләсе, Рамил һәм Руфия ихластан котлыйлар. Безнең якыныбыз Иске Кулаткада урта мәктәпне тәмамлап, Бузулук шәһәренең урманчылык техникумына укырга керә.
Аны бетереп кайткач, узак еллар җирле ДРСУда хезмәт итә. Соңгы 5 ел инде ул техникумда эшли. Киң йөрәкле, җылы күңелле кеше ул безнең. Кайнана белән кайнатасын үз әти-әнисе шикелле хөрмәтләп карады. Карт әбине дә тәрбияләде. Моның әҗер савабын 2 дөньяда да биләргә насыйп итсен үзенә. 2 баласын матур итеп тәрбияләп үстерде. Икесенә дә югары белем алырга мөмкинлек бирде. Улы аның армия сафларында контракт буенча хәрби хезмәт үтәргә калды. Кызлары Ульяновск шәһәрендә балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Кадерле безнең. Энҗе бертегедәй сүзләр тезеп, котлыйк әле сине үз итеп. 2 бишле куяр чорга җиттең, сикәлтәле озын юл үтеп. Гомер юлын бүлсәк төрле чорга, күркәм эшләр бизи һәр чорын. Шын күңелдән горурланып була, мактау өчен җитәрлек урын. Җанны бүлеп бирер әни дә син, үрнәк хатын, газиз туган да. Яз башының күркәм табигате барсын биргән сиңа туганда. Максатчыл син, тырыш, уңган, булган, тәвәккәллек синдә төп сыйфат. Урал таудай ныклык белән бергә, зифа буйлы шибәр, гүзәл зат. Син торасың гүя биек тауда, бүген сиңа 55 тула. Горурланып әйтик шын күңелдән, 2 бишле куярга була. Сау сәламәт булып, парлы килеш, һаман шулай янып яшәгез. 60, 70, 80, 90-гаcha яшен булып җирдә яшнәгез. Хөрмәтле Фируза Дамировна, теләкләрне үреп, алга таба матур җыр яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Тормыш дигән куласа да, әйләнәбез туганыбыз. Тормыш дигән шын барлыкта, табылабыз югалабыз. Бер сөйсәм мөмкинен, гомерем шулай бара. Кеше булып калыр өчен, бу дөньяда яшәп кара. Бер сөйсәм гомерем шулай бара. Кеше булып калыр өчен, бу дөньяда яшәп кара. Вакыт чаба, туктап тормый, тик тормас бер чаптыр менә. Айлар үтә, еллар үтә, ярыштагы атлар менә. Берсе янсам мөмкинен, гомерем шулай бара. Кеше булып калыр өчен, бу дөньяда яшәп кара. Берсе янсам мөмкинен, гомерем шулай бара. Кеше булып калыр өчен, бу дөньяда яшәп кара. Күз күренә ераклыкта, кала бара үткән еллар. Тик йөрәктән китми кала, шул елларда туган җырлар. Бер сөйсәм мөмкинен, гомерем шулай бара. Кеше булып калыр өчен, бу дөньяда яшәп кара. Бер сөйсәм мөмкинен, гомерем шулай бара. Кеше булып калыр өчен, бу дөньяда яшәп кара. Бер сөйсәм мөмкинен, гомерем шулай бара. Кеше булып калыр өчен, бу дөньяда яшәп кара. Казан! Бер сөйсәм мөмкинен, гомерем шулай
Qadrli тамашачылар, qobат тапшыруыбыз азагына якынлашты. Хушлашып, барчагызга да имин көннәр телим. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.